Рәмзия Габделхакова. Китмә. Үткәннәрне уйлап, елап утырудан файда юк. Тор, Шакира. Сине улың көтә. Колакка үтә сизгер ул. Әнисе кайтканын белә. Ләкин Шакира ашыкмый. Йокының жылы, йомшак куенына кирип, уйып изрәп киткән тәнне урыныннан кузгату үлем белән бер. Хатын кызарып шешенгән аякларын, шәншешеп торган табаннарын ышкый. Бишаракайлар. Кемнәргәдер ярар өчен арып хәлдән тайган нечкә аяклар. Кошларның да аяклары нечкә. Тик аларның канатлары бар. Ходай кошларга канат биргән, ә кешеләр җирдә үрмәләргә мәҗбүр. Ник безгә дә канатлар бирмәдең, Раббым? Канаты булса, Шакира бу тиклем арымас иде бит. Хатын аксый-туксый залга үтте. Улы яткан карават янына килде. Зур башлы, бака күзле малай, зәңгәр уртларын күрсәтеп, бәхетле елмайды. Хәзер, улым, хәзер. Хатын баласының урын җирен алмаштырды. Боз кебек салкын аякларын, мамык сыман йомшак, хәлсез кулларын дымлы сөлге белән сөртте. Иртән пешереп калдырган кәбестә ашын, сулы боткасын җылытып, тешсез малаена ашатты. Алма кырып бирде, кишер суы эчерде. Аннары укол ясады. Малай иртәгә кабат ыңгырашып уяныр. 11 ел буе күзәткән тар, кысан бүлмәне кабат күрер өчен шешенке кабаклы зур күзләрен йомды. Кичә, бүгенгә, бүген иртәгәгә охшаш бернинди үзгәреш юк һәм булмаячак. Бер чынаяк сөтле чәй эчкәч, Шакира да урынга ауды. Тик аруы баштан ашса да йоклап китә алмады. Тәрәзә төбендә бөршеп утырган теге хәерсез егет кабат күз алдына килеп басты. Аның кирделе-чыктылы сүзләре искә төште. Тәки сикерде микән ул? Өендә бәлки бишара әнисе тилмереп көтәдер. Кысыр хәсрәте аркасында шын хәсрәт үрчетеп йөрмәсә соң. Сау сәламәт кешеләр исәрләнеп, үзләренә үлем эзләгәндә, авырулар, гарипләр, кытышкыч әрнүләргә түзә-түзә якты дөньяда бер генә көн, бер сәгать булса да артыграк яшәр өчен җан тырмаша. Сөйгәненең хыянәте аркасында акылын җуйган егетне юата да, яман ниятеннән дә кайтара алмады Шакира. Китәм дип, яшәү белән үлем сызыгына чыгып баскан кешене юлыннан борып, кабат тормыш кырына кайтару өчен кайдан көчләр аласы да нинди сүзләр табасы. Көчсезне, мескенне юата аламы? Хәер, көчлеләрдә мескеннәр кайгысымы? Ләкин кем кемне саклап, яклап бетерсен соң бу дөньяда? Чынлыкта һәр кеше ялгыз бит. Ялгыз икән, димәк, көчле булу кирәк. Димәк, бар ышаныч үзеңдә. Кешелек ялгызлар җәмгыяте. Үзен аклау өчен күңел төбеннән тартып чыгарылган бу уйларда Шакирәне әллә ни юата алмады. Җанына үзен үзе гаепләү хисе дигет булып ягылган иде. Әгәр икеләнгән, адашкан җан юлына Ходай нәкъ менә Шакирәне чыгарган икән, димәк шулай кирәк булган. Димәк ул аның көченә ышанган. Упкын каршында басып торган егетне авыр мизгелендә ялгызын ташлап китеп дөрес эшләмәде Шакира. Китмә дип ялваргач та китте бит. Шакирәдән дә шул сүзне көтте бугай ул. Аңа бу якта калырга, үзенең көчсезлеген акларга бер сәбәп кирәк иде. Сикерәсе кеше бер сәгать буе фәлсәфә корып утырмый лабаса, тота да сикерә. Ә Шакира аны аңламады. Тынычландырасы, үгетлисе урында ярасына тоз салып, үртәп үчекләп китеп барды. Төнге тынычлыкны бозып, ачкычлар шылтырады. Ике ишекнең 3 йозагы кабат ачылды. Подъездда ут бар иде. Шакира берничә баскыч түбән төшеп, аска күз салды. Тәрәзә киерелеп ачылган. Шул бушлыктан кые төбедәй салкын күзләрен тондырып караңгылык карап тора иде. Ә теге егет анда юк. Ул каядыр киткән. Каядыр. Шакира тәрәзә янына килде, үрелеп урамга карады. Аста киң итәкләрен җәеп утырган бөдрә чәчле сирень куакларын күрде.
Урамда тыныч иде. Әллә бер ни дә булмаган, әллә булган да узган. Гомереңне Аллаһ әмереннән башка өссәң, җаның иблис кулына күчәр. Егет киткән. Тау хәтле мәхәббәтеннән, йөрәк әрнүеннән кытылган. Әллә тотылган? Кем белә? Аннан кайтып сөйләүче юк. Үзенә кул салган гөнаһлы җаннарны бәлки мәңгелек газап көтәдер. Ә син түз, Шакира. Йолкынып беткән җаныңны Аллаһы Тәгалә кулына саф килеш тапшыру өчен сакла. Сирень исләре сиңгән салкынча һаваны сулап, ачык тәрәзә каршында шактый басып торды ул. Җәйге төн серле һәм уйчан иде. Кояш офык артына югалып, җиргә караңгылык ингәч, кеше күңеленә әллә нинди сәер уйлар килә башлый. Шакира да галәмнең төпсез күзләренә багып, фәлсәфәгә бирелеп алды. Менә шулай. Бөтен нәрсә үзгәрә. Тормыш белән үлем гел янәшә. Әшиксезлеккә азат җан гына оча аладыр. Җан азат булсын өчен әүвәл җирдәге бурычларны үтәп, күрәсене күреп бетерергә кирәктер. Кинәт аңа куркыныч булып китте. Гүя урамның кайсыдыр бер ноктасыннан кемдер үзен күзәтеп, сынап, тикшереп тора иде. Төн куенына яшеренгән ул билгесез затка яктылык учында басып торган Шакира ап-ачык күренәдер. Хатын бу серле карашның көчен җаны тәне белән тоеп, калтыранып куйды. Караңгылык борын сузган тәрәзәдән тизрәк ерагайыр өчен ашыга кабалана үз катына менеп китте. Шул чак сул якта лифт тирбәлгән тавыш ишетелде. Серле сандык алар катында туктап калды. Ишекләрен ачты һәм Шакира каршында кулына бер кочак сирень чәчәге тоткан, тузган чәчле, ак чырайлы егет пәйда булды. Бер бәхетле җанга тансык кунак килә, дип үзе дә белмәгән кемнәндер көнләшеп куйды хатын. Аңа инде күптән чәчәк бүләк иткәннәре юк иде. Әмма бу сезгә, диде егет. Кое төбеннән кайтаваздай бәрелә сугыла чыккан калтыравык тавыш хатынга таныш иде. Егет гаепле елмаеп кулындагы чәчәкләрне Шакирәгә сузды. Аннары кире чигенеп, әле һаман кочагын ачып үзен көтеп торган лифт эченә кереп югалды. Ишекләр шаулап ябылды. Тимер читлек егетне үз куенына яшереп аска төшеп китте. Ап-пак, нәфис чәчәкләрне сабыен кычкандай, күкрәгенә назлап кыскан хатын җиңел сулап куйды. Сикермәгән. Резидә Сәләхова укыды.